Исәннәрмесез, саулармысыз? Күреп торасыз, мин бүген буш кул белән түгел, бүген минем кулымда бик тәмле ризык. Һәм башлыйбыз без яңа сәхифә, татарча булачак, тәмле булачак. Бу безнең иң тәмле сәхифәләрнең берсе. Сәхифәнең төп герое булачак минем иң тәмле һәм иң кадерле кешем. Ул да булса әни, көчле алкышлар белән каршылык. Монда музыка да булачак, халык күз аткан. Әни, исәнмесез? әни шундый матур итеп яулыклар бәйләгән сезнең белән исәрләшә. Бу синең әни фирменный ризыгың һәм ул ничек дип атала? Бауыр торты. Һәм хәзер без бауыр тортын ничек әзерләргә кирәклеген җентекләп күрсәтәчәкбез. Шулай итеп, бауыр тортын әзерләү өчен менә ниләр кирәк була. 800 грамм бауыр. Безнең очракта сыерныкы, тавыкныкыннан да тәмле килеп чыга. 2 кишер, 2 баш суган, 2-3 аш кашыгы он, 1 йомырка һәм тоз. Беренче адым итеп, кишерне вак кисәкләргә турыйбыз, аннан соң ире угычтан уып чыгарабыз. Суганны вак кына турыйбыз. Майлы табага башта суган, бираздан кишер салып, талгын гына утта тотабыз. Русча әйткәндә пассируем. Кишер белән суган йомшарып, алтын төсенә керергә тиеш. Әзер булуга бераз суынып алырга тиеш. Ул арада бауырга күчәбез. Яхшылап юабыз, элпәсен алабыз. Вак кисәкләргә турыйбыз да ит тарткычтан чыгарабыз. Ит тарткычтан чыгарылган бауырга йомырка, он һәм тоз кушып болгатабыз. Бауырны майлы табага көлчә, ягъни лепешка рәвешендә җәеп, һәр ягын 3-5 минут талгын утта кыздырабыз. Көлчәне махсус тоткычлар ярдәмендә 2 яклап тотып әйләндерсәгез, җиңелрәк була. Кыздырганнан соң көлчәгә башта кишер белән суган, аннары майонез ягабыз. Калак белән ипләп кенә тигезләп чыгабыз. Тагын бер көлчәне кыздырабыз. Аңа да кишер белән суган һәм майонез ягабыз. Безнең бауыр торты менә шулай 2 катлы булып чыкты. Ким дигәндә 2-3 сәгать суыткычта тотсак, торт тагы да тәмле булачак. Әзерләгән, пешергән бауыр тортыгыз телне йотарлык тәмле булсын. Менә безнең 4 сәгать буе көткән бауыр торты әзер. Һәм әни әйтте, бауыр тортын әзерләгәннән соң ул тагы да тәмлеләнсен өчен аны куярга кирәк суыткычка. Безнең 4 сәгать булгандыр кимендә, әйме? 4-5 сәгать. Урысча әйтмешчә настаиваться итәргә тиеш. Менә ниһаять килеп җитте һәм килеп чыкты әлеге мизгел. Әни син әйдә мин тәртипсезләнеп менә булай димә, кулым белән алыйм әле. Түзә алмадым юк шул. Мин бик аш. Искитмәле. Әни бу синең каян күргән рецептың ул? Ой, менә. Ул күптән инде күрдем тоже интернеттан. Не только он ел там назад, а уже 25 ел, наверное. Ну, я шапараган, ушады безгә. Ясыйм уже. Син кайткансың. Мин кайткан сайын ул тулы бер ритуал. Кемнедер инде балы торт белән каршы алалар, мине исә бауыр торты белән каршы алалар. Шуңа күрә бу искитмәле килеп чыккан. Әни ясаган сайын тагы да һәр вакыт тәмлерәк килеп чыга. Әгәр дә сорауларыгыз калган икән, без бәлки аңлатып җиткермәгәнбез икән, сорауларыгызны яза аласыз. Һәм шулай бу рубрика сезгә ошыймы, кирәкме? Бәлки кирәк тә түгелдер, кем белә. Чөнки рецептлар белән бәйле тапшырулар бик күп интернетта. Шуңа күрә фикерләрегезне көтеп калабыз. Кем исә беренче тапкыр пешереп карый, нәкъ менә шушы әнинең рецепты буенча. Шулай фикерләрегезне көтеп калам. Языгыз, ничегрәк килеп чыкты. Бүгенгә без сезнең белән саубуллашабыз. Исән сау булыгыз.